Раббыны данлау. Күктәге атам, мин сиңа рәхмәтлемен. Рәхмәт сиңа Ходаем бүгенге көнең өчен. Мине бу урынга тиклем алып килеп җиткергәнең өчен. Рәхмәт сиңа Ходаем миңа карата булган мәрхәмәтең өчен. Син Аллаларның Алласы, хәкимнәрнең хәкиме. Синнән башка минем бүтән Аллаһым юк. Сиңа гына табынам һәм синнән генә үтенеп сорыйм. Ходаем, мин сиңа гына инәләм. Чөнки беләм, син генә мине барлык бәлаләрдән коткара аласың. Һәм син генә мине барлык гөнаһларымнан арындырасың. Син генә Ходаем мине күрә алмаучыларны минем дусларым ит аласың. Чөнки син бу турыда изге сүзендә булай дисең. Дошманнарыгызны яратыгыз һәм сезне эзләүчеләр өчен дуа кылыгыз. Мин бу сүзләреңә берсиксез ышанам һәм минем барлык дошманнарым һәм мине эзләүчеләр барысы да минем дусларым булачак. Ходаем, мин сиңа мең рәхмәтлемен. Чөнки син мине үлем җирләреннән арындырдың һәм шифалы кулларың белән барлык җирләремне сыпырып төшердең. Рәхмәт сиңа Ходаем, Гайсәм, мине үлем түшәгеннән тартып алып, шушы бәхетле тормышка кабат кайтарганың өчен. Чөнки гөнаһларым мине тәмле газапларына алып баралар иде бит. Ходаем, Раббым Гайсәм, син минем тере Аллаһым, мине яклаучы шәһәтле атам, син миңа бер кемгә дә үч кайтарма дип үгет нәсихәт бирәсең. Чөнки Аллаһым, син минем өчен үч кайтаручы. Моны мин синең изге сүзең аша танып белдем. Анда син булай дисең: "Эй сөеклеләрем, үзегез үч кайтармагыз. Бәлки Аллаһы ачуына урын калдырыгыз. Үч алу минем эш, үзем кайтарып бирәчәкмен." Ходаем, Гайсәм, син киресенчә мине изге язмада язылганча, дошманың ач булса аны ашат, әгәр сусаган булса эчер. Бу игелегне эшләп син аның башына утлы күмер иясең дип вәгазь бирәсең. Рәхмәт бу үгет нәсихәтең өчен. Чөнки ул мине яманлыктан җиңелмәскә, яхшылык белән җиңәргә өйрәтә. Дан сиңа Раббы Аллам, һәм сиңа гына мактау. И хуҗам Раббым, җир йөзендә синең исемең биектән биек, һәм синең исемең генә бу дөньяда мөбарәк. Синең дан шөһрәтең күкләрдән югары ашкан. Синең дәрәҗәң бар галәмгә билгеле, һәм синнән башка бер илаһ та юк. Изге Раббым, синең исемең белән иртәләрен торам. Синең исемеңне көн озынына данлыйм. Синең исемең белән генә кичләрен ятып йоклыйм. Тик син генә изгеләрнең изгесе, бөтен халыклар өчен син генә бердән-бер Аллаһы. Синең генә эшләрең гадел һәм тормышка яраклы. Амин. Аллаһка шөкер. Башкортстандагы имандашыбыз Раил Азнаев китабыннан.